керек тыңларға. Бары сөзләреннән генә аны һич тә мөмкин түгел аңларга. Җибәрде ул тыпырчынган була, үзе көтә кал дип әйткәнне. Кагылмады үзе көтә шул чак, кайнар кышып шашып үпкәнне. Җибәрде ул тыпырчынган була, үзе көтә кал дип әйткәнне. Кагылмады үзе көтә шул чак, кайнар кышып шашып үпкәнне. Килеп йөрмә дип әйтсә дә, ул көтә сине һаман килер дип. Эндәшми ул сүзсез аңлар дип, исем әйтмичә дә белер дип. Җибәрде ул тыпырчынган була, үзе көтә кал дип әйткәнне. Кагылмады үзе көтә шул чак, кайнар кышып шашып үпкәнне. Җибәрде ул тыпырчынган була, үзе көтә кал дип әйткәнне. Кагылмады үзе көтә шул чак, кайнар кышып шашып үпкәнне. Хатын кыз күңеле мәллүр кебек, ышанау алсу таңнарга. Син тоя бел аны ярата бел, бәхетле итәргә соңлама. Җибәрде ул тыпырчынган була, үзе көтә кал дип әйткәнне. Кагылмады үзе көтә шул чак, кайнар кышып шашып үпкәнне. Җибәрде ул тыпырчынган була, үзе көтә кал дип әйткәнне. Кагылмады үзе көтә шул чак, кайнар кышып шашып үпкәнне. Кагылмады үзе көтә шул чак, кайнар кышып шашып